Қадірлі студентлар, хөрмәтле коллегалар, 2022 ел Россияда халық саңаты һәм мәдәни мирас елы. Казан дәүләт энергетика университеты техник югары уку йорты булса да, һәрвакыт мәдәниятка, сәнгатькә һәм әдәбиятка зур игътибар бирә. Университетта уңышлы эшләп килүче сәнгать төркемнәре яз гүзәллеге кебек данлыклы фестивальләр моңа мисал. Чөнки һөнәр алуда, шәхес тәрбияләүдә, мәдәниятның бигрәк тә театрның роле гаять зур. Казан дәүләт энергетика университеты 100 елдан артык тарихы булган татар театры белән һәрвакыт хезмәттәшлек итә. 10 май көнне Кәрим Тинчурин театры белән бергәләп безнең университетта театр көне уздырачакбыз. Тинчуриннар Казан дәүләт энергетика университетында Галискар Камалның беренче театр комедиясын күрсәтәчәк. Кадерле студентлар, хөрмәтле укытучылар, сезне Казан дәүләт энергетика университетында узачак театр көнендә актив катнашырга чакырып калам. Чөнки бөек шагыйребез Габдулла Тукай әйткәнчә, театр яктылыкка, нурга илтә.